20 гасыр башында татарның кешелек күтәрелеше халкыбызны дөньяга танытты. Шул чорда барлыкка килгән милли матбугат, милли музыка сәнгате, милли театр татар халкын Европа милләтләре сафына күтәрде. Бу безнең халкыбыз турында юкка гына шул дәверне татар ренессансы дип атамадылар. Бигрәк тә шул чорда барлыкка килгән татар театры ул безнең милләтебезне тәрбияләүче дә, милләтебезнең гореф-гадәтләрен, телен саклаучы да булды. Милләтебезне тәрбияләү белән бергә ул халкыбызга дистәләгән бийек шәхесләрне бирде. Аларның исемнәре татар тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Театрның искиткеч бай тарихы, аның бүгенге юбилее безгә өметләнергә мөмкинлек бирә. Ул киләчәктә дә шулай халкыбызның яклаучысы, телебезне, гореф-гадәтләребезне, милли рухыбызны саклаучы, дәвам иттерүче булыр. Мин ышанам, 110 еллык тарихы булган татар театры яшәсә, милләтебез яшәр. Бәйрәм белән, газиз милләттәшләр.